Әдиба районының Гилайыр совхозында урындағы игілік фабрика газетасында әдәби хезмәткәр булып эшләй бу елларда. О потерях всегда говорить тяжело и больно. Но когда из жизни уходят таланты, больно вдвойне. Произведения Хадиидовлетшиной не могут заменить нам ее. Она нужна нам сама, как человек, как личность, как совесть народа. Бүген Башкортстанның аткарган мәдәният хезмәткәре Хәйдәр Халидар улы Гарипов тарафыннан эшләнгән бу күк халкыбызга ысын мәгънәсендә һәдия бүләк булачак. Әйткәндәй, һәдия гарәп теленә тәрҗемә иткәндә бүләк дигәнне аңлата. Институтыбызда асылган һәйкәл Гариповларның 8-нче булып торган бу һәйкәлнең яшь буынды тәрбиядәге әһәмияте зур булачагына шик юк. На этом торжественная церемония, посвященная открытию бюста Хадиидовлетшиной, объявляется закрытой. Благодарим вас за внимание.